La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Woo! Yes. Qayсы елге барырга хыялланасың? Менем дә барасы килә анда. Кытайга. Нәрсәгә Кытай? Анда бик күп уенчыклар, тәмләберләр, Мәсәлән, мармелад күп. Күкмарада нәрсә бар? Данис? Күп уенчыклар. Бары тик Күкмарада гына күп уенчыклар бар. Шуңа күрә Данис Күкмарага кайта. Шулаймы? Әйе. Сәяхәткә гадәттә нәрсә белән баралар? Компас, рюкзак, палатка. Димәк, син Кытайга компас, рюкзак һәм палатка белән барасың. Ну тогда мен думаю, син горага барабыз. Тауларга. Булай танда яры телефон, бүтән кирәкләбеләрне. Син сәяхәт итәргә яратасыңмы? Бик яратам. Кайларда булганың бар? Египетта, Төркиядә, Парижда, Франциядә, тагын Иорданияда, ОАЭда, һәм хәтерләмим. Беләсеңме, синең география шундый киң? Минем дә бик күп җирләрдә булганым бар. Әгерҗедә, Сарманда, Җәлилдә, Чаллыда, Әлмәттә, Баулыга кадәр барып җиткән бар. Әйдә машина белән. Барып җитәбез. Нишләп? 128 часов надо выехать. Сәяхәт итү теләге анда булсын өчен кеше нинди булырга тиеш? Ул шундый хаяллы булырга тиеш, фантазияле һәм сәяхәтне яратучы. Һәм тик тормас, бер урында утырырга яратмаган. Әйе. Тагын кая барыр идең? Дустым, Петречка. анда нәрсә бар? Әти белән эшләр эшлим. Әти белән эшләр эшлисең? Питрәчтә. Әйе. Нәрсәләр эшлисез сез анда? Әтинең эшләрен эшлим, нәсәлмәйдә эшләргә мин шуны эшлим. Сәяхәткә барырга җыенучылар өчен нәрсә әйтәсең килә, Амир? Сәяхәттә булсыннар. Исән-сау кайтып җитсеннәр өйләренә. Рәхмәт сиңа бик зур. Сәяхәт итәргә чыкканда иң беренче үзең белән нәрсә алырга кирәк? Пычак. Нигә пычак? Чөнки анда бит грильне кирәк кисәргә. Син шын ират булып үсеп киләсең икән бит. Гриль, шашлык. Аңладым. Тагын Килә калырга тарак. Печән җыяргамы? Юк. Нәрсәгә? Тарак. Гафу. Тагын нәрсә алырга кирәк? Тагын килә калырга дусларны. Иң беренче чиратта дусларны алырга кирәк. Аннан соң тарак, аннан соң пычак, аннан соң шашлык. Дуслар белән җыелышкач калган бөтен әйберләрдә алына. Әйтте диярсең. Кая барырга хыялланасың? Тагын кайсы илләрне күрәсең килә? Минем тагын бер тапкыр Египетне күрергә телим тагын бер тапкыр. Египетның татарча исемен беләсеңме? Оныттым. Мисыр. Әйе, Мисыр. Тагын кая барасың килә? Японияга. Оригамасыда. Уйзора. Әйдә японча сөйләшеп алыйк ала. Оригасода. Орisa halalu dozo. Swan Taisa. Aşağısı. Ra.
Бик матур әңгәмә ясадык без Япония турында. Аңлагансыздыр дип ышанып калам, япон телен белүчеләр инде. Барысында аңладылар. Чит илгә барасың киләме? Диңгезгә. Әйе. Кайсы диңгезне күрәсең килә? Кайсы илгә барасың килә? Чтобы анда акулалар булмады. Акулалар булмаган җиргә. Әйе. Нәрсәләр булсын? Акула юк, ти. Нәрсә булырга тиеш? Чтобы кичкенә балыклар булды. Кичкенә балыклар yüзеп йөрсеннәр суда. Әйе. Австралиядә беләсең килсә сабан туйлары оештыралар. Татар сабан туйларын. Серьезно? Чынлапмы? Чынлапмы? Чынлап. Вау. Мин шулай дидем. Вау! Билетка акча юк дидем. Кемнәрне алыр идең сәяхәткә, а? Әтине и апаны. Бетте. Әйе. Бүтән кеше кирәк түгел. Юк. Аңладык. Сәяхәткә нинди транспорт белән барып була? Машина белән һәм ышкыш белән. Ышкыш белән без чит илләргә барсак, машина белән кая бара алабыз? Питрәшкә, авылга, Минзәрәгә, Кукмарага, Әгерҗә. Әгерҗәгә, Сабага һәм тагын бик күп авылларга. Рәхмәт. Менә бу сүзләрең белән минем дә йөрәкләремне җылытып куйдың, чөнки минем дә Әгерҗәдән әллә еракка киткәнем юк. Сәяхәт турында уйланып ятучыларга нәрсә әйтәсең килә камерага? Түземле булыгыз, бер урында тормаслык булыгыз һәм яхшы яшәгез. Яхшы яшәсәгез, акчагыз да күп булыр. Акчагыз күп булса, сәяхәт дә итәрсез. Зур рәхмәт. Сау булыгыз. Булачак сәяхәтчеләр. Пока!